Нишләп мин баксасы булдым икән? Әле һилкәңгә дә бер күрдеме? Июль яңа башлады бит әле. Миңа мәктәбе шықшай. Айрылса, июнь, июль, август айдары. Төшелә башладығыны. Һаумыһығыҙ! Һаумыһығыҙ! Әллә укытыусылар бакса үҫтермәй дип уйлайһыңмы? Минең уйымса, ысын укытыусы карбуз үҫтереүсе күп тәжрибәле булырға тейеш. Ә нишләп карбуз үҫтереүсе? Укыусының экзамен кадерлеген бер сиртеүдә белерсең. Тик һәр укытыусы карбуз сатусы була алмаган кебек, һәр карбуз сатусы да укытусы була алмай шул. Ә бына баксасы карбузын да үҫтерә, кавынын да үҫтерә, теләһә әлбәттә. Һәм табигать шарттары мөмкинлек бирһә, Гафури районындагы. Анда үсәтеме? Үсәтә шул. Улайһа барыйк, күрәйек. Әйдә. Әйдә. Бүгін программала «Ах, карбузыла карбузы» Айзирак Янмардина менән Венер Нургалиевтың бакса үҫтереү серҙәре. Ҡоротҡостарға ҡаршы көрәш Лилия Сабитова кәңәштәре. Йомортҡа күп һәм тәмле булһын тиһәң, тауыҡтарҙың туҡланыу рационы. Иң һөйкөмлө ҡарасҡы бай баҡса конкурсы 3 номинацияла дауам итә. Гафури районына бай баҡса тапшырыуы юҡҡа юлланманы. Бында фотоконкурстың еңеүселәре йәшәй. Сәйетбаба ауылынан Айзирак Янмардина хаҡлы ялда ла гөрләтеп баҡса үҫтерә. Ҡош-ҡорт аҫрай, бал ҡорттары тота. Мин ергә эйелһәм, ул миңә тартыла ти егәрле баҡсасы. Айзирак Минур ҡыҙынан баҡса һәм башҡа донъя көтөү серҙәре хаҡында белештек. Айзира апай, мына һеҙ конкурсҡа кергән фотола ошондай арбуздарҙы ҡосаҡлап төшкәнһегеҙ. Ҡайҙа үҫтерәгеҙ һеҙ? Мына ошо үҙебеҙҙең еребеҙҙә инде үҙебеҙҙең ереккән, үҙебеҙҙең еребеҙҙә мына бит әле күренер-күренмәҫ кенә итеп сығалар, ошолай итеп. Һеҙ аларҙан рассада яһайһығыҙмы, әллә шулай туранан-тура сәсәһегеҙ? Туранан-тура сәсә. Мин элекке заманда беҙҙә үҫкән бит, элегерәк, беҙ бәләкәй саҡта. Ул ваҡытта эҫе булған. Минем шуны уйлап, минем сәсеп ҡарайыҡ әле дип орлоҡ. Нисә йыл элек башланды был эш? 7 йыллап бар. Ғалимдар әйтеүе буйынса 7 йыл элек глобаль эҫелек башланған. Һеҙ шул осорҙо тотоп алғанһығыҙ инде. Шулай булған микән, турканы белмәйем. Минең үҙемдең орлоҡ, уны мин кешеләргә лә минем шуны сәсегеҙ әле. Иркен тиягатта, теге бәләкәй генә эшлесе баҡсанда, теге түтәлгә генә сәсеүҙән бик булмай, уға ҡояш кәрәк, ҡояш. Ошо дип сыҡҡанса һыу һибеп, сыҡҡас һыу һибәбеҙ дә, аҙаҡ шул һыу һибеүҙе тутҡатабыҙ, бер елке мыйыҡлар теге ниләр ебәргәс. Шәкәрләнмәҫкә мөмкин теге һыуҙан. Татлы булмай. Татлы булмай. Ә ниндәй сорт сәсәһегеҙ? Аның үҙенең айырым сорты барҙыр бит. Үҙебеҙ ашағанбыҙ, шул ҡалынан китергәндәдер минде. Карбуз, шуның емешләре матур ғына, миңә оҡшап киттеләмәдем. Ҡара, мына уларҙы алып ҡалайыҡ әле орлоҡҡа. Дип әйтәк, шулар беҙҙе сәсәк килеп сыҡтылар. Бына һыу һиптем, ул ерҙе ҡатырап инде. Уны йомшартырға кәрәк инде. Ниндәй ашлама индерәгеҙ? Индермәйбеҙ, бына үҙебеҙҙең тиресебеҙ үҙебеҙҙеке. Карбуз өсөн ҡомло ер кәрәк тиә, эҫе ер. Һеҙ ҡом ҡушмайһығыҙмы? Ҡушмайбыҙ, юҡ, шул йылы кәрәк инде, йылы. Ул йылы булһын өсөн кәрәк булғандыр, ҡом. Элек компьютер юҡ дип әйтеп ҡуйҙығыҙ. Мына хәҙер интернетҡа инеп, һеҙ ниндәйҙер кәңәштәрҙе шунан алаһығыҙмы, нисек үҫтерергә? Юҡтыр ҙа, алмайым да. Мин алып торам, онотоп торам. Үҙем белгәнсә ябай итеп. Һибеү, сәсеү, ана шул килеп сыҡҡан утау, ҡарау. Һеҙ һөйөү менән үҫәһегеҙ. Һөйөү инде, эйе, тотоп ҡарай, мин бирсәткәгә эшләй алмайым. Ул бирсәткәне өйҙәге бер әйлем эшләһәм эшләйем. Мин ергә үҙемдең ҡулымды тығам. Ҡул йылыһы? Ҡул йылыһы. Мин эй илаһым торам да, уф, субханалла, мына баш күтәргән бит, уф, тыуҙың менә тип теге яңы тыуған балаһыма көтөп алам инде. Уф, эйе, ҡара сәскәгә берләнгән, Аллаға шөкөр, субханалла дип шул һүҙҙәрен үҙемдең белгән нәмде әйткеләп инде. Беҙ ҙә шулай табыҙ. Айзира ханым, быйыл йылда һеҙҙең ҡарбуздарығыҙ килеп уңһын. Әлеге бай баҡса фотоконкурсында еңеүегеҙ менән һеҙҙе ҡотлайбыҙ һәм бағыусыларыбыҙ Башҡортостан энциклопедияһы, ғилми нәшриәте һеҙгә үҙенең бүләген ебәрҙе. Менә ошондай матур башҡорттарҙың хәрби тарихы дигән энциклопедияны бүләк итәбеҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Эйе, һәм беҙҙең бауысларҙың береһе баш, шорт, сим, овощ йәмғиәтенең бүләге ошо ҙур ҡайсы инде. Һәм Айзира ханым,
Исегезгә төшерәбез. Безнең яңа конкурс игълан ителде бит инде. Онда иң хөйкемле Караста номинацияһы бар. Эшләп тә куйганыгызны. Киясәк тә. Ошо бәлки Карастаны матур итеп эшләп, шуңан фотога төшеп конкурска артабанда катнашырбыз. Алдагы үмиттән Һәм тапшыру касалар иттән төшерәбез. Кемдәрнең баксаһында шундай кызыклы эшләр башкарыла. Башкаларга өйрәтерлек тәҗрибәләр бар. Һез дә чакырыгыз. Без яһәт кенә барып етербез дә башкаларга ла һөйләрбез һезнең тәҗрибәне. Гафури районы Сәйит Баба авылында байбакса фотоконкурсында икенче урында яулаган тагы бер шәп баксасы яшәй. Лилия Сабитованың ак лилияләр эргәһендә төшкән фотоһы күптәрнең күңеленә хуш килде. Лилия Аксян кызы һикһән төрле сәскә генә үстереп калмай, якындарын күп төрле яшелсә емештәреннән дә хыйлай. Баксасының уртаклашыр үз серләре бар. Лилия ханым, мына япрактарды, гомумән үсентеләрдә корытусы бәлки генә шул бетселәргә каршы ничек күрсәгез? Аның ысулы яп-яба инде бына кирхабының 10 литр һыуга саккына бер кала кырып калам. Шуннан теш порошогын, шуннан мына Вьетнам бальзамы була бит әле. Вьетнам бальзамы? Вьетнам бальзамы. Шуннан 2 грамм гына инде. Әнә шундай гына шул һуга бутап ибәргән. Шуны күрәтәгез мәллә Бына шуннан һауа алабыз да. Әле тегеләрен измәгәнем, иртәрәк мин уларга бер тапкыр уже һибеп сыктым. Бальзам. Шун Вьетнам бальзамы дигән. Вьетнам бальзамы алып сыкмаганым. Байбакса һәр вакыт үзенә алып йөри. Үзегездә запас менән. Менә ул. Нәкъ үзе мына шуны сакына алаһың да. Так. Ошо һауга бутайбыз мына. Оның бер 40 исе бар бит инде. Берсәләр шуны яратмай. Берсәләр башарт һала юнап китмәй кирен сыйгыла инде. Йыгылалар төшәләр япрактан. Безне бит башартканда шурган һалайбыз. Япрак калаһыларга мөмкин. Мына раса дутырткан вакытта яшиктең эргәләренә әз генә тейдереп сыгам. Шунын теле булмай инде. Гомердә уйлаган юк инде. Мына бу кәбестәләргә бер тапкыр һибеп сыккайным инде. Мына тагын күренә башлаган бер. Ошой әз генә һау тейгәде балаһың. Шул төнәтмә менән башкаса улар килеп йон тутмайдар безне. Бальзамлы кәбестә була инде бу. Бальзамировый кәбестә. Әйе, берсе тапкыр эшләгән инде. Шул күбәләктәр касан күренә, шул күренгән һайын эшләй халып кит генә инде. Аны узак түгел. Авырда түгел. Ана баш итмәгән шуга безне. Безнең авылда бит инде андай магазиндар юк, аланыкы күк. Шуңа кул астында нимә бар, шуны һибәбез инде. Кулганга ла ярай, шулай ук түгел. Менә баксалар бит үстерһәң, шуның җисендә күп бүҗәктәр яратмай бит ул. Үзендә шулай эшкә нимә шул менә. Ул басып тора. Эшкә атып бигрәк. Хезмәт ятып. Монда ниндәй тәҗрибә майданчысы ул? Бұл иртә өлгөрүсе бәрәңге ултырткайнык. Бuna караудан хаклар өстен дугалар куйдык. Аның өстенә агротекс куябыз бит инде. Уны ничек була ул агротексин алып? Агротекс бuna туқыма була бит инде. Баксасылар өчен махсус. Асяктан елы үткәрмәй, өстен яңгыр төшермәй, карау төшермәй, баксасылар өстен. Һез бу картыкты алдан урдыткас, ул шуны булмай инде. Карау хуга мына кайы бирләр сескә. Шулай да тейип калды. Уралдың үзендә ултырабыз бит инде. Таудар якын гына мына безгә. Ләкин улар бирешмәде. Ләкин улар мына шулай үсеп утыралар, бирешмәделәр инде. Аклап алып калдык. Булар кыяр мәллә. Юк, булар Зөһрә апай кыяр түгел, булар дыня. Кавын. Мен кавын икән аңланым сразу. Бөрләнгәндә инде аны кара, мына йомры гына ултыра, йөнтәк. Йылы булып торһа, кавынланып та китер әле. Һәр икенче килүгә. Менә кавын һезнең менә ошо безнең шарттарда өлгерә бу. Өлгерә, бик күп була. Бер 4 кенә төп үстерә мин аны. Менә быел 8 төп иттем әле. Күп кенә була, инде үзебезгә ятарлык була. Бер төптән ничә усыга? Бер төптән 5-6 буладыр инде. Ханаганым юк, өлгерә инде. Бер булар симти башларга вакыт түгме? Вакыт инде. Менә барлык кайгас бар симтергә була. Бул йомры буламы әллә одынсамы? Бул колхозница дигән сорт. Йомры була. Безнең өсөн районлашкан сорт инде бу. Бәлки кемдер белмәйдер менә ошо кавынның усын симтеүде. Менә ошо төп нигездә 4-5 һәйбәт кавын үстергәнә көсөйдә. Шунлыктан менә алар тумалангас, бул устар нимә эшләде? Пришипка дип атала инде, семтеп куябыз мына ошолай да ишетеге сескә атмаһын дип. Калгандары көчле булып үтсен дип. Менә бит уңган баксасларың ничек? Колхозлар бөтәлә. Сорты калган. Колхозница гөрләтеп үстерделәр уңган баксаслар. Лилия ханым, сез безнең байбакса фото конкурсында төшкәнегез фотогыз бар инде. Шундай матур лилиялар, ак лилиялар менә кайда алар? Улар ни монда үтеп утыралар.
Әлеге сес тапмағандар инде. Әле юк. Тумалғандар. Тумалгандар. Фотоны үдегіз бердіңіз. Юк, фотоны оның менән булып утырга вакытым да юк. Кызым Өфөлә укый, эшләй, ул ибәргән. Белмәй дә калдым әле ул. Конкурста катнашырга. Недең тапшыруды булай яратып карайм инде. Конкурста алай катнашырга уем юк ине, кызым Олар ибәргән. қарақ ұнытмайық енді. Юк, унутмайм, хатта ишеккә билдә куям әле, сәгать 7-лә байбаксы тапшыруын карарга дип. Нисә төрле сескә үстерәһегез? Былтыр 2-гә якын, быел әҙерәк сөнки менә бөтен сескәләрем ямгыр яумау сәбәпле быел сыкманалар инде шул хәтле үкенесле. Бынаһы инде люпин, тегенеһе пион былтыр күсереп ултырткан идем. Быел үпкәләп миңа сескә атманы, булар береһе көрән төстә, береһе асык ал төстә, бынаһы люпин. Бынаһы калдының бер кызыл төстәге 2 метр, 3 метрга тикле бейеклеккә үсә инде. Бынаһы ак хризантема, бынаһы бордовый хризантема, бынаһы флокус. Бұл рәттә минең бөтәһе бер 15 төрле инде. Язгы сәскәләрем уже атудан туктап, алар ер астында ял итәләр, югалдылар инде. Бына без яшелсә үстергәндә төрле нәмәләр һибәбез бит инде, ашламалар. Сәскәләр дә булаша итеп гөрләп сәскә атын өсөн. Уларга ла шундайдыр, ниндәйдер тәрбия, өстәмә ашламалар кәрәкме? Әлбәттә кирәк. Бына минең был ердә навоз күбрәк инде. Элекке һарай урыны дип әйтәйек. Тиресле. Шуңа күрә мин аларга комплексный удобрение кертәм. Һау һипкән вакытта ашлама тамырына инде 10 литр һауга бер калак исәбенән азот, фосфор, калий бирмәһәң, улар үсүдән насарак үсәләр инде. Сескә атынысында менә хәзер булар сескә атып беткәч, тагын икенче сескәләргә бирә башлайм. Артык күбрәк халһаң, ул япрагы һаргая башла. Передозировка була инде. Шуның өчен аның да самаһы бар. Һәр нәмәнең самаһы бар тимәк. Һәр нәмәнең самаһы бар. Яшелсә күк сескәгә лә самалап бирергә кирәк. Әмма безнең ягышта кайберләр самаһы тавыш биреп, беренче урында алһа, сак-сак әйтмәй икенче урында алдыгыз. Менә шуңа бүләк итеп, безнең багышларыбыз Башкортстан энциклопедия гыйльми нәшрияты һәргә үзенең бүләген җибәргән. Зур рәхмәт. Булай еңермен дип уйламагайным. Икенче урында еңү ул. Даими багылсыбыз Баш сорт 7 овощ акционерлар җәмгыяте һезгә бакса сез иң кирәк нәмә шул бит инде. Секатор. Һезгә уңышлар теләп ошоны бүләк итәбез. Рәхмәт, ошондай секаторым юк ине. Агастыкы бар. Бай бакса конкурсы 3 номинацияларда дәвам итә. Катнашыгыз, һезгә лә барып бүләкләр тапшырырбыз. Һәм без тагыла Сәйд баба авылында. Айзирәк Янмырдина умырталарын барлай. Нитәһендә баллы ай етеп килә. Ете тистә тауыгы уңганлыкта хужабикәнән һистә калышмай. Көн һайын бер күнәк ярым йомыртканы тупылдатып кына торалар. Бигрәк күп йомырткаларыгыз шулай әллә көн һайын шулай алаһыгыз. Көн һайын 2 көнгә алып торалар, шайтып йыйып торалар. Күмәктәр бит. Бына һез нәмә эшләтәһегез? Хатагыз ашайһыгызмы? Көн һайын Ашап та ибәрәбез, хатып та ибәрәбез, атканын балаларга, шулай келгән кунакларга, туганнарга өләшеп. Нинди менә Булар буларның үзләрен каплаган өчен хатып ибәрәбез, тәзрәк ризыкларын ябай тавыкка түгел булар. Нисушкалар. Нинди исемдәре теге? Улар Паспорт тавытары түгел инде. Түгел. Түркаларның күкәй халыу эшләре, ашарга ла күкәй халырга, минең белән бергә торалар, минең белән бергә яталар. Буларга үзләренә һөягә лә кирәк, ите лә кирәк. Әле менә һәрендә катык калдыгыз, әтегендә нимә ул? Аныһы көл, улар көлдә яраталар. Кыш көнелә көл ям, улар өчен кышкылыкка яйын катык, инде ризыклары күңелләр төшә, һөт тәсеп ташы. Үдебез нимә ашай, улар шуны ашайлар. Тулы яшел үлән. Үлән инде улар үләнде кышын яйын, кыш көне бесән кавакларын әзерләйбез инде именно уларның үзләре өчен. Уларның кесеткән һәм әрем һәм менә улар бит талым һәм күп нәмә ашагастыга белә бездә күп ашагак авырып инде кирәк мәндә кирәк ашак әсигәнрәк булып бит таярамай бит инде. Әрем аларга түгел. Әзрәк кенә кушып бирәбез. Йомыртага Әсе төшмәй, әзгенә бирәбез инде әзрәк. Кесерткәндә нисек ашатаһыз? Кайберәүләр тураплап яшеп килеш ашата. Турамманы мин кайнар һу халабыз да, шул утыра бер Бишкәктә. Бишкәкләп 4-5 сәгать шунда утыралар. Шуның һавын. Һавын исерәбез. Бергә яшел витамин кирәк, аларга кирәк. Улар да безнең хәмәк, улар табигать, бөтәбез табигать балалары бит инде. Тулы һәм комплекслы туклану. Ашап тавык булай. 70 ләп инде. 70. Уларның күплелеге
Udların jelip olsun, udlan olsun kübürek kereginde. Ular küp bolgan hayın jeli bular. Kışkılıkka ular kış elenehine halılar. Şu jelılık talap etele ularga jeli gerek, jeli. Ol hadi үзегезгә күрә авыл yerinde хобби хмагында. İyi bir öğreniş. Bütün iş kultan kiymey hadi. Гафури районы Сәйит Баба авылынан Кырмантауга юлланабыз. Унда бай бакса фотоконкурсының иң әүдем катнашучылары Агалык устылы Фәнүр менән Винер Нургалиевтар яшәй. Бұл холодок сорты. Әттегенде огонек даже. Міне, мына хиңа несек деп әттерге. Қарбыз зені қағалған егет деп өйтім. Немен башланды сол қарбыздан болсын? Ең бірінші магазиндан алған ұрлықтан башланып кетті. Барсыда. Дәуді бір-екі бақсаға сәскән емтігінде. Балақ екінші елға ұлы бақсаға сәсірге болдым. Ең бірінші үйде расады өстіріп сағадым енді. Ненде сорттарға үстінлік берәсің, хиніңде сорттар бар? Бірінші ел огонек сорты ұлтатқан енді. Қазір бұйыл үш түрлі сорт. Огонек, холодок и ультраранний. Ультраранний? Ультрагансы ранний бұла енді. Алар бір-бірі менен тәме менен айырылалармы? Формасы түсі білән айырылар. Тәме менен? Тәме білән де. Мәселен, огонек сорты ол бик баллы сорт. Холодок ол әререк бұла, узорлары бұла, полоскалары. Ашлама қалағын бір әнсік? Ашлама салмай ғана үстірәбізінде қора ер бұлай да оңдырышты. Хәуді несек кейген еш ме? Соны еш себерге арамай. Еш сепсәң ол сәрерге мұн. Ondan sonra сол бір-екі себәк дәуде. Өсіп кеткен соң сепмәсәң дә. Үзендәге хут менен үсәйинде. Тамырын ол бик тәрәнгә жібәрә. Солай міне? 1-2 метрдан күбірәк. Китте. Демек ол теге ең астағы хөдарлар өзіне хұрып керек сақты ала алайын, değil mi? Жерден тапа суы менен ату. Онда сенде ол қалбыз өктереген? Мына хинаны жерге стакандан қай уақытта кетіріп отыр? Рассадынан. Рассадан қараулар өткәс Майдамы? Июнь башындамы? майда. Майда. Рассаданы 20 апрельден соң сәстім. 20 майдан соң сағарып отырттым. Бір ай керегінде. Август айында үлгірейінді, августың басында. Башындамы? Августың башынан сонда келіп сыр әра екен. Doğrudur, rüzgâkta bitti. Yurttaşlarına mümkün şekilde şundan dağla tozlaylar da bu hayal olanı. Ama işlegenlik yok. Tozlagan yok. Yani başka kontrol etler. Tuzlar da ol, şekerler de, ballar da. Benim Nurgaliyev, benim Baybaksa foto konkursuna 50 ise foto gebergen. Biskesinde oturgan diyeken bulup da, pomidorlar kusaklap da, arbuzları menen de, Baybaksa tamaşasılarının, bakçasılarının hüyüğün yavlanı. Buna bizim tapşırığı foto konkursuna en ödüm katlaşçıların biri olarak Dünya'ya bütte, progresif, bakçasılık isimlen şu reis, Başkırtlarının harbi tarihi kimse kabediye. Oşunu öğrenip durup alıp, arbuzlarını harbi retke tüyüp, alga, durra kılıçlarga. Başkırtlar ensiklopediyanın bülegi. Şartı boyunca müdegil işlegen parastka yanında mutlak fotoğa düşüp жиберерге тиешсиз. Бүгүн мына Нургалиевтер шундай кызык һәм үзенчәлекле параста эшләп куйгандар. Әйдә, уңайдан файдаланып, һәм ошонда фотога төшереп алып китәйек. Yok ha, internet zamanı bit. Kimdedir internetten alıyor mümkün bir tane. Niye sen bu karıskan işlemeden bir sitkere gidip dur hali? Da iki karısı olur.
Игътибар, бай бакса фотоконкурсы йөкмәткеһен үзгәртә. Ярыш бернисә номинацияла барасак. Иң һөйкемле караскы, иң матур бакса, алдынгы тәҗрибә. Үз кулдарыгыз белән эшләгән караскы эргәһендә мотлак үзегез дә фотога төшеп ибәрегез. Иң матур бакса номинацияһенә шулай ук үз кулдарыгыз белән тудырган матурлык кына дәгъва итә ала. Алдынгы тәҗрибәлә мул уңыш үстерү, хаклау, баксаны хугару һәм башка ысуллар турасындагы фотоларга мотлак комментарийлар язып ибәрегез. Конкурста катнашу тәртибе элеккечә. Еңүчеләр тавыш бирү юлы белән билгеләнә. Был юлы тапшыруды оештыручылар фикерле исәпкә алынасак. 4 турдыла уңышлы үткән конкурсант супер бүләккә лайык буласак. Конкурс июньдән сентябрь адагынаса дәвам итә. Мынахин карбуздың үз сортын үстән бетінде. Үдеңнең дә берәй сорт тойлап сыгарганың юкмы? Ин язагай вакыт җитмәй, бакса зур, үзең күреп торасың, 40 суты, бәрәңгесендә тәпәргә кирәк. Юкка һин аны эшләп карамайһың. Мына мәсеттең генетиктагы уйлап яңа сорт барлыкка килтергәндә. Карбузды таракан белән кавыштырганда. Нәй буламы ди? Була ти. Мына һин карбуз ашаганда ашардан 40 берәһәң бит. Менә исендәге теге урлыктар ыргып сырып тараган күгеләр кысылып бетәгән. Шуңа ашарып тыңлап тораһыңмы? Кәй. Юк, Зөһрә апай, мин буны эшләп караем. Тик бuna таракандарым каян табырга? Таракан белән бүлештем алам. Минен таракан, һинән бер арба арбуз. Кисә күршеләр көне буе баксалар күңел асты. Ул кыскырдылар, ул бейлеләр, ул юырдылар, ул йырланлар. Хаванту итәйәк хатта. Һин генә моны эшләйек дип көне буе биллион гайрик белмәдем. Ул күршеләр кисә яңылыштан умырталарын аударган бит. Шуға сабышкандар. Каугаларын ишетмәмсең, музыка кыскырткандар. Да, кем әйтмешләй, умыртасыларның медовый месяцлары башланды. Кешенең гомерендә бер генә була торган нәмә уларга ел һайын әйләнәләр гидә. Һуң ул әйләнеп килһен өчен үҙеңә умарта тирәләй әйләнергә кирәк әле ул. Әйткәндәй, бай баксаларын бал баксага әйләндергәндәр дә бар бит әле. Әле шуларның бал айрыткан вакытын көтеп, өстенә барып төшеп әле тапшырырга якмы? Була ул, тик был киләһе тапшыруда. Баксабыз бай. Үҙебез һау булайык. Нишләп мин баксасы булдым икән? Һәллә әләнеке. Укусының экзаменга әзерлеген бер секундта берсен. Тың. Киттек сразу. Китергә кирәк иде. Хәзер төшереп торам менә. Тагына Улайга барайык, күрәйек. Әйдә. Әйләнеп килһен өчен үҙеңә умарта тирәләй әйләнергә кирәк әле ул. Анчып кыскан дип, ха? Безнең энергетика бара һеҙгә, энергетика. Ярый, иптәштәр сәгать 7 була бит. Хәзер, күрке түтәле. Анында.